Хәерле кич, сез Мөслим тапшыруларын карыйсыз. Яңалыклар чыгарылышы белән студиядә мин Римма Авзалова. Җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Узган шимбәдә Мөслимгә Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Әхмәтов килде. Министр районда язгы кыр эшләре барышы белән танышты. Бу хакта тулырак Әлфинур Ногманова репортажында. Марат Әхмәтов кырларда эш барышын иң элек район башлыгы Рамил Муллин белән очкычтан күзәтте. Аннары Туган як агрофирмасы басуында районның авыл хуҗалыгы формированиеләре җитәкчеләре, инвесторлар һәм авыл җирлеге башлыклары белән очрашты. Министр районның эре товар җитештерүчеләренең эшләре белән якыннан танышты. Агромастер җитештерү компаниясе эшләп чыгарган тракторларның республикада кулланылу дәрәҗәсе белән кызыксынды. Министр кошчы фермерлар эшчәнлеген дә игътибарсыз калдырмады. Намус, Туган як, Август-Мөслим агрофирмаларында, крестьян-фермер хуҗалыкларында язгы кыр эшләренең торышы белән дә кызыксынды, аларны борчыган сорауларга җавап бирде. Марат Әхмәтов районда уңай динамика булуын, бигрәк тә игенчелек тармагына зур инвестицияләр кертелүен хуплады. Быел Мөслимдә бик матур үзгәрешләр. Менә безнең Август компаниясе керү бик зур этәргеч ясады райондашның уңай якка китүенә. Алар хәтта 600 миллион сумлык яңа техниканы кайтардылар биредә. Берничә урында аларның комплекслы эшләрен дә карадык, чәчү эшләрен. Һәм быелгы районның игенчелек үсешенә алар әле бик зур үзләренең өлешләрен кертәчәк, чөнки районның 30 процент эшкәртә торган җире шушы компания биләмәсендә. Һәм аның өстенә менә аларның үрнәге бүтәннәрнең дә тынычлыгын боза бит әле шул ук вакытта. Үткән елгы Намус агрофирмасы, ул инде шулай ук шушындый ук үзгәреш керткән иде Мөслим язмышына. Туган як агрофирмасы менә күп кенә техника алмаштырган. Аерым фермер хуҗалыклары шундый исәп белән яшиләр. Быел менә минем элекке елларга караганда Мөслимгә аның үсешенә игенчелегендә ышанычым, өметем зуррак. Чөнки үз күзем белән күрдем, бөтен иген кырларында, басуларда эш кайнап тора һәм җитештерүче яңа техника эшли, куәтле. Һәм аның өстенә биредә бик матур укыту эшләре алып барылды. Менә кыш дәвамында, яз дәвамында биредә тәҗрибә матур тупланды. Менә берсеннән берсе өйрәнү, көндәшлек. Бу бу очракта Мөслим файдасына эшләячәк. Көзге муллыкта мин куанып очрашырга языр дип уйлыйм. Әлфинур Ногманова, Айгөл Шагаепова, Мөслим телевидениесе. Дамир Шәңгәрәевның Чайка фермер хуҗалыгы тиздән зур бер комплекска әйләнәчәк. Ике-өч ферма торагын алып, үз эшен башлап җибәргән хуҗалык территориясендә дистәдән артык корылма төзелде. Шушы көннәрдә фермер хуҗалыгы территориясендә тагын бер торак калкачак. Узган атнада аның урынына казык кагылды. Мөслим муниципаль районы башлыгы Рамил Муллин һәм район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Альберт Хуҗин әлеге истәлекле вакыйганың шаһитлары булдылар. Алар иң элек узган ел сафка баскан корпус белән таныштылар, соңгы вакытта хуҗалык территориясендә кертелгән үзгәрешләрне карадылар. Төзеләчәк яңа корпусның максаты белән Дамир Госманович уртаклашты. Быелгы нәтиҗәләр буенча әйткәндә инде, бүгенге көнгә инде без уже 9 миллион эмбрион җитештердек, 3 миллион күләмендә чеби чыгарып бирдек. 700 800 мең тирәсе инде тавык үстереп населениегә саттык. Алла бирсә, 14-ләр, 15-ләре тагын населениегә бройлер чыгарып үстереп бирәчәкбез инде. Яңа корпус төзеләчәк урында район башлыгы Рамил Хәмзә улы һәм хуҗалык җитәкчесе Дамир Госман улы беренче кадакны кактылар. Район башлыгы районыбыз кошларына зур өметләр баглавын җиткерде. Иске торакны гына түгел, яңадан, менә бүген үзегез күрдегез, яңа тораклар салып, югары технологияләр, бүген чит илдән кайткан технологияләр белән, чит илдән кайткан оборудование, үзебездә чыгарылган шушы токымлы тавыклар белән инде эшләп бүген бик матур гына уңыш алалар. Югары күрсәткечләр белән инде бүген үзләренең икътисад өлешен уңай якка үзгәртеп киләләр. Һәм мин уйлыйм, бу безнең өчен инде бер матур тармак булыр дип. Бүгенге көндә республикада ит җитештерү буенча шушы кошчылык хисабына бишенче урынга мендек. Бүгенге көнгә чайкалылар 9 миллион эмбрион җитештергәннәр. Шулай ук 3 миллион күләмендә чеби, 800 дән артык тавык үстереп сатканнар. Тавык чебешләрне Мөслим районы гына түгел, Татарстан һәм башка Рәсәй төбәкләреннән дә алып китәләр. Хуҗалыкта бер-бер артлы төзелгән яңа корпуслар продукция җитештерүне тагын да арттырырга ярдәм итәчәк. Яңа максатларына ирешүдә чайкалыларга уңышлар телибез. Фәридә Гайнетдинова, Айгөл Шәгаипова, Мөслим телевидениесе. Бүген Мөслимгә Татарстан Республикасы Президентының гражданнар мөрәҗәгатьләре белән эшләү идарәсе җитәкчесе Роза Килкиева килде. Роза Рифкатовна гражданнарны кабул итүдән тыш Мөслим белән дә танышты. Мөслим муниципаль районы администрация бинасының утырышлар залында Татарстан Республикасы Президенты идарәсенең гражданнар мөрәҗәгатьләре белән эшләү буенча җитәкчесе Роза Рифкать кызы Килкиева гражданнарны кабул итте. Кешеләр шәхси сораулар белән килгәннәр иде. Сорауларны чишәргә, ярдәм итәргә тырышырбыз. Мөслим үзе бик чиста, бик матур булып күренде. Соңыннан Роза Килкиева районыбыз белән танышты, музейда, китапханәдә булды. Экскурсия вакытында җирлегебезнең төзеклегенә, матурлыгына, халыкның гадилегенә югары бәя бирде. Роза Килкиева тагын шунысын да билгеләп үтте, гражданнар үзләрен борчыган сорауларны язмача да юллый алалар. Аларга җавап бер ай эчендә биреләчәк. Лилия Шәймиева, Айгөл Шигаипова, Мөслим телевидениесе. Кичә район мәдәният йортында вакансияләр ярминкәсе үтте. Район халык мәшгульлеге үзәге оештырган әлеге чарага кырыклап райондашыбыз чакырылган иде. Эш бирүчеләр, баш бухгалтер, баш механик, йөк машинасын йөртүче, механизаторлар, эшче кебек вазыйфаларга вакансияле урыннар тәкъдим итте. Унбишенче май Халыкара гаилә көне буларак билгеләп үтелә. Шул уңайдан кичә тәрбиягә бала алган райондашларыбыз белән очрашу үтте. Җирлегебездә әти-әни назыннан мәхрүм калган балаларны сыендырган гаиләләр саны аз түгел. Яр Чаллы, Түбән Кама, Бөгелмә, Мамадыш шәһәрләреннән, Әстерхан өлкәсеннән кайтып 166 бала 76 гаиләдә әти-әни җылысын тапты. Тулырак Лилия Шәймиева. Мизгел яшьләр үзәгендә узган гаилә бәйрәмендә район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов, Тәрбиягә бала алган гаиләләр, Яр Чаллы шәһәренең әти-әни тәрбиясеннән калган балаларны гаиләләргә урнаштыру үзәге җитәкчесе Галина Сатаева, үзәкнең педагог-психологлары, юристлары катнашты. Чыннан да монда бүген безнең җыелган иң зур йөрәкле гаиләләр, бик күп еллар инде Гаиләгә мохтаҗ балаларны үзегезнең канат астына сыйдырып, бик яхшы гына итеп тәрбияләп барасыз. Безнең район инде республикада моның буенча, мондый тәҗрибә буенча беренчеләрдән булып бара. Гаилә һәр кешегә кирәкле җылы учактыр ул. Биләүсәдә яткан нарасыйдан алып, инде буй җиткән егет-кызлар да яратуга мохтаҗ. Бүгенге көндә җирлегебездә 76 гаиләдә 166 бала тәрбияләнә. 2003 нче елдан бирле республикасының төрле төбәкләреннән кайткан сабыйлар Мөслимебездә гаилә җылысын тапты. Алар белән даими эш алып барабыз, яшәү шартлары белән кызыксынып, тикшерү рейдлары белән чыгабыз. Тойгелде авылында Әлфия Баһауова гаиләсендә тәрбияләнүче Алмаз Сираҗетдинов районның балалар һәм сәнгать мәктәбендә белем ала. Яр Чаллы шәһәреннән кайткан Алмаз бишенче елын инде җирлегебездә яши. Шушында икенче әнисен, гаилә назын тапты. Мин үзем Тойгелде авылыннан. Үги әниемне бик нык яратам. Анда үскәч тә бик бик тә якын итеп аралашып яшисе килә алар белән. Тәрбиягә алган балаларга үз Йөрәгеңдәге бөтен җылыңны биреп, түзем булып, капризларына түзеп, сабыр итеп аларны тәрбияләргә кирәк. Алар белән психолог та буласың, укытучы да буласың. Әйе, беркемгә дә сер түгел, бала җылылык бөркелгән, үзара хөрмәт, кайгырту булган җиргә генә тартыла. Әти белән әнинең, туганнарның яратуын алар үз йөрәкләренә кертеп сеңдерәләр икән, менә семья шушылай булырга тиеш дип аңларга тиешләр инде. Бездән аларга бары тик яхшылык кына. Күңелебез шул хәтле яхшылыкта булды инде, алар өчен бер начарлык та булгандыр дип уйламыйбыз. Безнең гаиләдә өчәр-өчәр итеп икегә бүленеп, Алты бала тәрбияләнде, икесе чыгып китте, дүртесе әле бүгенгесе көндә дә яныбызда. Алар безнең үз балаларыбыз кебек инде, кайтмый торсалар да, югалып торсалар да, күз алдыннан чак кына юкка чыксалар да, без алар өчен бик нык борчылып торабыз. Чөнки бер-береңә ышаныч, таяныч булмаганда, балаларны хөрмәт итмәгәндә, алар сине хөрмәт итмәгәндә, матур, тату гаилә төзеп булмый. Тормыш авырлыклары аша икенче әти-әниләрен, гаилә җылысын тапкан балаларның бәхетләре киләчәктә һәр яклап та түгәрәк булсын иде. Лилия Шәймиева, Айгөл Шигаипова, Мөслим телевидениесе. Мөслим лицее укучылары актив тормыш алып бара. Халыкара гаилә көнен үткәрү дә мәктәптә матур традициягә әйләнгән. Гаилә көне уңаеннан лицейда оештырылган чаралар турында безнең репортаж. Халыкара гаилә көнен Мөслим лицее гадәттәгечә әти-әниләр белән берлектә үткәрде. Сәламәт яшәү рәвеше кысаларында һәр сыйныф белән спорт чаралары оештырылды. Мөслим лицеенда гаилә көнен үткәрү инде ул елдан-ел традициягә кереп бара дип әйтик, һәм ул төрле чаралар булып уза. Кайсы бер елларны менә күренекле гаиләләр белән очрашсак, бик күп еллар бергә тормыш иткән гаиләләр белән очрашсак, без быел инде без аны сәламәтлек белән бәйләргә булдык. Кояшлыкта велопробегта булачак. Беренче класслар монда спорт майданчыгында уйнаячак. Волейбол, баскетбол, футбол уеннары оештырырбыз дип планлаштырдык инде менә быел үзенчәлеклерәк булсын диеп, көннең матурлыгын да исәпкә алып. Бишенче-алтынчы сыйныфлар кояшлы ыкта велосипедта йөрде. Башлангыч сыйныфлар әти-әниләре белән берлектә тапкырлыкта, җитезлектә ярышты. Ярышларга юл иминлеге дәүләт бюджет учреждениесенең Мөслим һәм Сарман районнары буенча бүлекчә җитәкчесе Алсу Ситдикова спонсорлык итте. 14 майдан республика күләмендә Игътибар балалар исеме астында профилактик чара үткәрелә башлады. Ул 3 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Э, бүген без Мөслим лицеенда э, шушы профилактик чара кысаларында чираттагы э, профилактик чарага җыелдык. Монда веселые старты үтәчәк һәм велогонка. Җиденче-унберенче сыйныф укучылары әтиләре белән берлектә футбол һәм волейбол уйнады. Без бөтен гаиләбез белән килдек. Бик шатланып. Гаилә көне уңаеннан бүген э, гаилә көне. Бөтен мөслимләрне, бөтен э, гаиләле парларны, бөтен кешене э, бәйрәм белән котлыйбыз. Гаиләләре, гаиләләре тулы булсын, балалар исән-сау булсын. Бәйрәмнәр белән. Бүген безнең лицейда бер гаилә бәйрәме үтә. Э, һәр класс э, укучылары үзләренең әти-әниләре белән төрле спорт э, ярышларында катнашалар. Кемдер велопробег, велопробегта йөри, кемдер волейбол уйный, кемдер футбол. Безнең 9 класс укучылары да ОГЭдан ял итеп, үзләренең әти-әниләре белән шул, шул ярышларда катнашалар. Шул рәвешле балалар әти-әниләре белән бергә Күңелле ял итте. Саф һавада спорт белән шөгыльләнү һәркемнең дә күңеленә хуш килде. Римма Афзалова, Айгөл Шагаипова, Мөслим телевидениесе. Узган якшәмбедә Мөслим районының мактаулы гражданины Урожай колхозының легендар рәисе Мирхаҗиян Салаховның 90 яшьлек юбилей кичәсе узды. Кичәгә ветеранның якташлары, хезмәттәшләре чакырылган иде. Шул хакта тулырак алдагы сюжетта. Юбилей кичәсе Мирхаҗиян Салаховның яшьлек еллары, ул эшләгән Урожай колхозы турында видеосюжет белән башланды. Юбиляр турында аның белән бер чорда хезмәт куйган, аның кул астында эшләгән райондашларыбыз сөйләде. Мөслим районы башлыгы Рамил Муллин Мирхаҗиян Салаховка Россия Федерациясе Президенты Владимир Путинның һәм Татарстан Республикасының беренче Президенты Минтимер Шәймиевның котлауларын җиткерде. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы министры Марат Әхмәтовның Рәхмәт хатын һәм Мөслим районы башлыгының Мактау грамотасын тапшырды. Бер яктан, үзебез өчен хөрмәтле булган, үзебезнең почетлы гражданиныбыз, күп еллар хезмәт иткән, җирлек өчен, Ватаны өчен хезмәт иткән кешенең юбилее булса, икенче яктан, чыннан да, шушы чорның, шушы чорның хезмәт җимешенең тантанасыдыр бу. Мирхаҗиян Салахов Актаныш районының Иске Байсар авылы егете. 30 ел Мөслим районында хезмәт куйган ветеран бүген Яр Чаллы шәһәрендә гомер кичерә. Юбилеенда ул якташлары, Актаныш һәм Тукай районнары делегацияләреннән дә котлаулар кабул итте. Бик олы җанлы кеше син. Шул вакытта Мөслим районы гына түгел, ул миңа да һәрвакыт бәйрәм саен чыгып, Хәлләрне сорашып, кирәк икән котлап, бүгенге көндә дә тынгысыз аралашып яши торган шәхес. Шул шалтыратулар өчен бик зур итеп рәхмәт сиңа. Ходай биргән гомерне алдагы көннәрдә дә матур итеп аралашып яшәргә язсын. Бүгенге минем тәбрикләүләргә Тукай районы халкы бер тавыштан кушыла. Һәм чын күңелдән инде сезне Тукай район Советы һәм Башкарма комитеты исеменнән шушындый матур олуг юбилеегыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Мирхаҗиян Салаховны бу көнне Мөслим һәм Яр Чаллының ветераннар советлары, хезмәттәшләре, якыннары, оныклары да тәбрикләде. Ул җитәкләгән чорларда колхоз алдынгылар рәтендә булды. Бөтен союз ярышында Урожай колхозы 11 мәртәбә күчмә кызыл байракка лаек булды. Бөтен союз буенча. Һәм инде бик күп бүләкләргә лаек булды. Ул инде 50 нче еллар ахырында иң арттагы авыр хуҗалыкны үз җилкәсенә алган кеше һәм менә шул чордан башлап ил күләмендә, район күләмендә, республика күләмендә хуҗалыкны ныклап аякка бастырды. Юбилей кичәсе район үзешчәннәренең чыгышлары белән үрелеп барды. Римма Авзалова, Айгөл Шагаипова, Мөслим телевидениесе. Вәрәшбаш авылының хөрмәтле кешесе, РСФСРның атказанган укытучысы Тәскирә Низамиева 75 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Юбилярны котларга район башлыгы урынбасары Узат Әхмәтҗанов, Иҗтимагый совет рәисе Моряк Юсупов килде. Вәрәшбаш мәчетендә узган әлеге чарада безнең коллегаларыбыз да катнашты. Кул эшләре белән бизәлгән авыл мәчетенә юбилярны хөрмәт итеп шактый кеше килгән иде. Бу көнне Тәскирә апа укучыларыннан, якыннарыннан җылы теләкләр кабул итеп алды. Тәскирә апа үзенең бөтен гомерен хезмәткә багышлаган шәхес. Без аны чиксез хөрмәт итәбез. Аңа карап һәрвакыт үрнәк алабыз. Аның укучылары һәрвакыт бөтен җирдә дә алдынгылар рәтендә. Тәскирә апа тәрбиясе аша үткән укучы, ул үзенең фикерен дә ачык итеп әйтә белә. Бәхетле картлык кичерә дип нәкъ менә Тәскирә апа кебекләр турында әйтәләрдер ул. Янәшәсендә тормыш иптәше Заһит абый бар. Гомер буе шушы җирлектә бер-берсен хөрмәт итеп яшәгән, өч баһадир үстергән һәм тырыш хезмәт куйган гаилә бу. Гомер буе Вәрәшбаш авылында балаларга белем бирдем, татар теле һәм әдәбияты дәресләре үткәрдем. Аларга яшәүләре матур булсын дип, кайгы-хәсрәтләр күрмәсәләр иде киләчәктә дип тырыштым. Укучыларым белән бик горурланам, авылдашларым белән бик горурланам. Һәр барчасына Аллаһының рәхмәте яусын. Укытучы өчен укучыларының дөрес юлны сайлап, омтылганына ирешкән, хыялларын максат итеп, үз урынын табып, зур кеше булуын белеп яшәүдән дә зуррак бәхет юктыр. 40 елдан артык гомерен балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган лаеклы ялдагы укытучы Тәзкирә апа Низамиеваны вәрәшбашлылар авылның аяклы үткәне диләр. Тәзкирә апа безнең авылыбызның хөрмәтле кешесе, ул безне, бездән киләчәк буынны дин гыйлеменә өйрәтә. Бәйрәм чарасында Тәзкирә Низамиевага Минем авылым Россиякүләм иҗади һәм эзләнү-тикшеренү эшләре конкурсында яхшы язмасы белән катнашканы өчен Россиянең татар авыллары Бөтенроссия иҗтимагый оешмасының Рәхмәт хаты тапшырылды. Лилия Шәймиева, Айгөл Шигаепова, Мөслим телевидениесе. Уналтынчы майдан изге Рамазан ае башланды. Шул уңайдан узган атнада Хуш киләсең, Рамазан дип исемләнгән вәгазь кичәсе оештырылды. Кичәдә Казаннан Равил хәзрәт Бикбаев чыгыш ясады. Кичәгә районыбызның яше-карты килгән иде. Мөслим үзәгеннән генә түгел, ә күп кенә авыл җирлекләрдә күпләп җыелып әлеге чарада катнаштылар. Кичә балалар чыгышы белән башланып китте. Алар Рамазан ае турында шигырьләр, вәгазьләр сөйләделәр. Малики яумиддин, Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн, Иһдинас сиратал мустәкыйм, Сиратал ләзинә ән'амтә аләйһим, Гайрил мәгъдуби аләйһим вәләд-даллин. Аннан соң сәхнәгә Казаннан килгән кунак Равил хәзрәт Бикбаев күтәрелде. Ул ислам дине һәм Рамазан ае хакында вәгазь сөйләде. Бөтен изгелеккә бер изгелек өчен ун савап язылган. Җиде йөзгә хәтлек арттырам, диде Аллаһы Тәгалә. Карагыз, изге гамәлгә Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә, бер изгелек кылсагыз, сезгә ун итеп языла, иң кимендә. Кичәне алып баручы, Мөслим районы имам-мөхтәсибе Габделкәрим хәзрәт мондый чараларның кирәкле булуын билгеләп үтте. Бу вәгазь кичәсенең максаты, алдыбызда торган изге Рамазан аена әзерлек, шушы Рамазан аеның нинди бәрәкәтле ай икәнен, нинди хәерле ай икәнен аңлатып китү. Ул шулай ук Мөслимебездә дингә уңай караш, зур игътибар бирелүен дә әйтте. Аллага шөкер, бүгенге көндә Мөслимебездә дин белән кызыксынучы яшьләребез бар. Мәдрәсәләрдә, мәчетләрдә, мәчет яны курсларында аерым-аерым безнең өлкән яшьтәгеләр өчен, урта яшьтәгеләр өчен, балалар өчен аерым курслар, әдәп дәресләре, әхлак дәресләре үтә. Изге Рамазан аен һәркемгә дә игелекле гамәлләр, матур эшләр белән үткәрергә насыйп булсын. Изге Рамазан ае мөбарәк булсын! Фәридә Гайнетдинова, Айгөл Шөгаепова, Мөслим телевидениесе. Рамазан башлану уңаеннан районыбызның имам-мөхтәсибе Габделкәрим хәзрәт Моратовның котлавын сез яңалыклар чыгарылышыннан соң карый аласыз. Дәвам итәбез. Җирлегебездә сәламәт яшәү рәвешенә зур игътибар бирелә. Спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Мөмкинлекләрдән өлкәннәр дә актив файдалана. Узган атнада районыбыз ветераннары арасында спартакиада ярышлары үтте. Бәйгедән Лилия Шәймиева репортажы. Бөек Җиңүнең 73 еллыгы уңаеннан пенсионерларның сигезенче район спартакиадасы узды. Өченче буын исеме астында узган ярышларда авыл җирлекләре командалары көч сынашты. Әле алда безне каты ярышлар көтә. Көндәшләребез бик көчле. Бездә бирешергә исәп юк. Бөтен катнашучыларның күзләрендә нур, шатлык, сәламәтлек бөркеп тора. Спартакиадаларда катнашкалап торабыз инде. Монда катнашканнан соң Казанга да барабыз инде. Монда хәзер менә шул. Бүген күп танышлар очрады, барысы да дип әйтерлек килгәннәр. Алар да шул спортны яратучылар дип беләм инде. Өлкәннәр дартс, йөзү, йөгерү, өстәл теннисы, шашка, шахмат һәм башка уеннарда үзләренең егәрлекләрен сынады. Уеннарда Шуганка авылыннан Фәһим абый да катнашты. 80 яшьлек йөгерешче бу елны да сынатмады. Мин соң гына йөгерә башладым. Спорт белән шөгыльләнегез. Файдасы зур, бик күп. Бу спартакиаданы оештырган кешеләргә иң беренче рәхмәтемне җиткерәсем килә. Ел да катнашам мин шушында, көтеп алабыз бу көнне. Инде ветераннар арасында бәлки мин иң зурысыдыр да. Ни әйтсәң дә 79 яшь бит инде. Рәхмәт оештырган кешеләргә. Беренче урынга Яңа Усы, икенче урынга Мәлләтамак, өченче урынга Вәрәшбаш авыл җирлекләре командалары чыкты. Җиңүчеләргә районның яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге, районның ветераннар советыннан медальләр, мактау грамоталары, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Айгөл Шигаипова, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар. Реклама блогыннан соң сез Мөслим районы имам-мөхтәсибе Габделкәрим хәзрәт Моратовның Рамазан башлану уңаеннан котлавын карый аласыз. Мин Римма Афзалова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз. За 2017 год в Татарстане жертвами пожаров стал 141 человек. Более 65% погибших находились в состоянии сна. Как сберечь жизни близких людей? Автономные пожарные извещатели. Простые и легки в обращении. Крепятся с помощью саморезов. Не требуют питания от электросети, а заряда батарейки хватает на долгий срок. В случае возникновения пожара датчики срабатывают моментально, издавая пронзительный звук. Стоимость невелика. Эффект максимальный. Год безлимитного интернета на тарифном плане «Айда». Зайди на сайт start.litai.ru, узнай подробности и забери свой код. Мобильная связь «Летай». Бай тарихлы, заманча бизәлешле Ялкын журналы. Һәрберебезнең бала чагы аның белән бәйле. Журнал белән балаларыбызны да дуслаштырыйк. Ялкын киләчәкне яктырта. Почта бүлекчәләрендә яки сайттагы сылтама аша язылырга мөмкин. 12+. Ну, что у нас тут сегодня? Самогонщик. Ночью продавала. Фанфурики. Ну, этот контрафактник в гаражах разливал. Сопротивлялись? Как могли. Не надо вам амбалом быть, чтоб преступников ловить. Просто сообщите в народный контроль. С самогонщиком аккуратней. Кусается. Федеральное агентство лесного хозяйства и авиалесоохрана предупреждают. Не жги сухую траву, будет пожар. В случае обнаружения травяного или лесного пожара звони 8 800 194 00. В некотором царстве, в нашем государстве, жили-были добрые молодцы. Двое толковых, а двое так себе. Времена тогда тихие были, скорости небольшие, а ДТП незначительные. Пересели люди в кареты самодвижущиеся. Кто посмекалистей, сообразили, что и на задних сиденьях пристегиваться надо. Ну, а кто не смекнул? Призадумались тут добрые молодцы и решили пристегиваться. Так вот, половины трагедии могло и не быть, если бы все были пристегнуты. И это не сказка. Пора устраивать ребенка в детский сад? Не тратьте время. В мобильном приложении Госуслуг Татарстана подайте заявление на постановку в детсад и отслеживайте его статус. Оплачивайте услуги дошкольных учреждений, оформите компенсацию части затрат на детский сад. Проводите время с детьми, а не в очередях. Получайте электронные услуги через мобильное приложение и на портале услугитатарстан.ру. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Газиз мөселман кардәшләребез! Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү! Һәр барчабызга Аллаһы Тәгаләнең сәламнәре, рәхмәтләре һәм бәрәкәтләре булсын. Аллаһның рәхмәте белән быел да без айларның иң хәерлесе булган, 12 айның солтаны булган изге Рамазан аена аяк бастык. Җир өстенә янә шәрәфәтле, мәртәбәле, бәрәкәтле булган ай килде. Һәрберегезне шушы изге ай килү белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Аллаһы Тәгалә шушы изге айда күбрәк изге гамәлләр кылып, күбрәк дога, истигъфарда булып, бозык эшләребезне калдырып, хәерле рәвештә бу айны үткәрергә насыйп әйләсә иде. Әмин. Сөекле пигамбәребез үзенең бер хәдисендә әйтте, Җир өстенә изге Рамазан ае кергәч, оҗмах капкалары ачылыр, диде. Тәмуг ишекләре ябылып куелыр, явыз шайтаннар бәйләнер һәм дә шушы айны игълан биреп, Аллаһыдан булган бер фәрештә кешеләргә эндәшер. Әй, изгелек кылучылар, кабул итеп алыгыз, изгелек ае килде! Әй, яман эшләр эшләүчеләр, калдырыгыз гөнаһларыгызны, ташлагыз явызлыкларыгызны, бүгеннән, менә шушы айдан изгелекләр белән тормышыгызны дәвам итегез. Шушы чакыруга үземне һәм сезне, газиз кардәшләрем, мин дә өндимен. Шушы айда, нәкъ менә Рамазан аенда, изге гамәлләрдә бер-беребез белән узышыйк. Хаталарыбызны калдырыйк. Әгәр дә бүгенге көнгә хәтле ниндидер гөнаһларыбыз булган булса, ниндидер, әйтик, явызлыклар эшләгән булсак, аларны төзәтик. Күбрәк тәүбә кылыйк, күбрәк дога кылыйк, изге эшләрдә булыйк, Аллаһы Тәгалә тоткан уразаларыбызны кабул итеп, төннәрен басып торган кыямнарыбызны, төнге тәравих намазларын кабул итеп, сораган догаларыбызга җавапларын биреп, үз рәхмәтенә һәрберебезне ирештерсен. Изге Рамазан ае барлык гаиләләр өчен бәрәкәтле ай булсын. Шушы айда Аллаһ Раббыбыз һәр гаиләгә бәхет-шатлык бирсен. Күңелләребезгә иман нуры бирсен. Тәннәребезгә саулык-сәламәтлекләр бирсен. Изге Рамазан ае мөбарәк булсын. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Аллаһу أكبر الله أكبر الله أكبر الله